Әйдә, сәлам. Сәлам. Кәйфләр ничек? Әйбәт. Син уйнарга әзерме? Әйе, әзер. Искәндәр, сәлам. Сәлам. Башлыйбызмы? Әйе. Ага. Әйдә, нәрсәгә ашаган? Нәрсә ул? Әкрен генә. Я, нәрсә ул? Нәрсә дип уйлыйсың? Тыква? Бу фрукт. Фрукт? Ага, нинди фрукт? Фрукт. Алма. Олма дип уйлыйсыңмы? Бу синең җавабыңмы? Әйе. Ага, әйдә чыгып кара әле. Нәрсә бу? Реп. Репка шалкан. Ха, нәрсәгә ашаган? Синең җавабың тыква. Әйдә чыгып кара. Бу реп. Репка шалкан. Аяк Аяк? киемләр. Аяк киеме дип уйлыйсыңмы? Әйе. Ага, әйбәтләп тотып кара әле. Юк. Бу Зонтик кул шатыр, афарин. Ага, киргенә сак бул. Нәрсә дип уйлыйсың? Зон. Ага. Нәрсәгә ашаган? кишер. Кишер дип уйлыйсыңмы син моны? Нәрсә икән бу? Нәрсәгә ашаган? Бу йомшак. Йомшак. Шәмәхәтәш. Шамаха? Ага. Ягъни бу яшелчә? Бу баклажан. Баклажан, молодец, афарин. Синең әйберне күргән бар? Нәрсәгә ашаган? Ашыйлар микән аны? Баклажан. Баклажан, афарин. Ага, куркма, ләкин сак бул. Ага. Бу Нәрсәгә ашаган? бу җәли. Бу твердый. Каты. Ага. Ага, нәрсә икән бу? Нәрсәгә ашаган? Бу электричество. Электричество белән бәйле. Нәрсә икән бу? Сезнең игездә бармы бу? Әйе. Ага, нәрсә бу? Бу лампа. Лампочка. Лампочка. Лампочка, афарин.